Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналында Ақым сағаты ташының шираттағы шығарылышы. Бүгін студиябыздың қонағы танылған эстрада жыршысы, халықара конкурслар лауреаты, Татарстанның атқазанған артисті Айгүл Бариева. Айгүл, исәнмесез. Исәнмесез, Данил. Исәнмесез, тамашачылар. Айгүл, сіз, ялғышмасам, зур аудиторияға бірінші тапқыр 16 яшыңызда әтеңіз белән дуэт башқарып шыққансыз. Мен білуімше, сіздің әтеңіз сізді сәнғат жолынан жіберуге тілемесе де. Қатырлайсың ба бұл уақытты? Әлбәтте, нешік оны қатырламасқа. Чөнки менің сәнғат жолым мына шушы адымдар белән башланды. Шыннан да ол Уникста 8 мартқа бағышланған концерт еді. Һәм әдем мені анда дуэт боларак әйтергә кирәк, ул заманада ул беренче әтеле кызлы дуэт еді. Һәм без шунда чыктық Фуат Абубакировның «Синнің Әхсән Баян» шиғырына язылған «Синнің үшін чәшәк жиям» деген жыр белән. Әти үзі тілемәсә дә, менә үзі минем юлымны... Сіз жетәкләп алып шықты. Жетәкләп алып шықты бит. Үзі тілемәсә дә. Ләкин ул бит минем драма актрисасын булуын тілемәде. Былай жыршы буларак ул алай бик нык каршы килмәде. Нақ мына театрда, нақ мына драма актрисы ғайында мына шулай бик қоршы келген. Ол мына нешікті болса, нендейдір аргументлар кетіреді рейме мына театр сахнасы, не үшін қызым Айгүл ол сеңа керек түгіл деген мағдайды нәрсе? Шынке оланың бейді бүттін әшісін түшінсін іштен көріп өскен кіші боларақ, Хәрбір әтияне өзінің баласына бәхіт тілі бетінде. Хәм жиңіл юл тілі бетінде. Өзі шоша ауырлықлар аша ұзғаш, ол енді мен ашынды ауырлықларыны тілемегендір деп көресің. Хәм енді аның әйткен сөзі бар еді. Театрда барсы да режиссердан тұра. Әгер де енді сен режиссерға ашысың екен, сенің ролләрің да бола, сен актриса да боласың, қар вақыт көз алдында боласың. Әгер де ең екен, ең. Қатын қыз үшін бігірек тауыр бетінде ол. Шыңа көрі енді мұна шынды кімдір астында болуымны тілемеген, мұна кімдір бәйлі болуымны тілемеген деп ойлайым мен. Шынке мен өзім де шынды кіші, мен ерік ярата тұрған кіші. Мен шуңа көре бір қоя әшіләмемдір де, мен бір ерікті шәқіз. Самазан еді кешеге тәлі қазіреме. Мен кімдір астында шілей алмадым ғымыр бойы, мен ерікті ярата тұрған. Шуңа көре әти шуны сезгендір деп ойлайым. Әне егіз? Әне де қоршы келді. Әне ғымумен ол қар бақыт айтадыре, қатын қыз үшін ең кереклі, қам ең бірінші орында болған әйбір ол ғойлі. Қызым, әгер де сен ғойледі бәқтілі болсаң, қолғаны барсы да болдыр деп әйтәдірей. Хәм оның үшін ең бірінші орындайды менің кияуға беріп, бәқтілі кияуға беріп. Міне, шулайда мен сізіне оқытушылар династиясынан дияр едім. Ғадәтте, әгерше сіз халық алдында, тамашашылар алдында актерлар ғойлесінден болып көрінсәгізді, әйімі, сіздің әтейгіз жағынан бабағыз, мәктәп директоры, бейгіз ұқтушы болған. Міне, оларының міне бұл мұғалімлік тәсірі сізге болды мұ, ек ма, олар білен контакта боларға тұры келді мі? Дәуәтіні қызғанышқа қаршы әтейім яғыннан дәуәтіні мен көрмедім. Әміне дәуәні, Аллаға шықыр, е, аны көріге насып болды, Аллаға шықыр, анды бәқітлікінлер дәуәні назын көрген бала мен. Икі яқтан да, әти яғыннан, әни яғыннан да. Ләкен шушы ұқытушылық тәсірі меніңа бары бірсіңді. Мен дәбет ұқытушы болып үшіләп алған кіші. Сіз 5 жыл тіресі татар тілі әм әдәбиятты ұқытқансыз. Гәрше сіз татар филологы түгіл. Йоқ, татар филологы түгіл, әкен менің тұрмышымда Аллаға шықыр қар вақыт шынды яқшы кішілерге мен бәқітлі. Шынки қар вақыт менің янымда шынды яқшы кішілер қам мәктәпті, мен ұрыс мәктәбімді ұқсамды, мен бүтін өзім қозан қызы ұқсамды айымы, әкен балашағы менің ауылда өтті, әтейім менің қар вақыт үйде біз татар шәсі сөйлеш әдірек, әтей үйде болғанда, әтей шөп кеткенде әне білән енді сөйлеш әдірек русша. Ләкін әтей қайтуға оқ бізнің ұрыс тілі бітәдірейді. Хәм шылай оқ
Мине татар тилге күчсәк, безнең мәктәптә бик көчле укытучы иде. Мәрхүм Флюса Кабировна Хамитова, ул Татарстанның атказанган укытучысы, һәм безнең атнага 2 тапкыр татар тилге керсә дә, ул безгә бик көчле бирем бирде. Безнең һәр вакыт иҗат кичәләре буладыр. Бөтен шагыйрьләрне, язучыларны чакырадыр, әйме? Флюра Садриевна, Фуат абый Галимуллин. То есть менә шундый безнең очрашулар бик еш иде. Без шуны күреп үскән балалар һәм Флюса Кабировна мине чакырды шул эшкә. Әйе. Син булдыра аласың башлангыч классларда әйдә татар телен укыт дип әйе институтны бетерүгә мин шунда укыттым мәйе булып алды шунда киевгә чыкканчы мин 5 параллель алып бардым башлангыч классларда менә шулай татар телен укыттым урыс балаларына. Менә сезнең тормыш девизыгыз эшне оят булмаслык итеп башкарырга дилгән. Менә тормышта ояларга туры килгән чаклар булдымы юкмы? Ой, булгандыр, әлбәттә булгандыр. Мин аннар соң бик беләсезме, мин әйтәләр бит перфекционист. Менә кызганышка каршы мин шундый кеше. Һәм миңа кирәк менә барсы да идеаль булсын. Әгәр дә ул шулай булмаса, мин беренчедән үз-үземне ашый башлыйм эштән. Минем әтием дә шундый иде. Һәм инде нишләп мин шулай эшләдем, нишләп мин тегеләй эшләмәдем, нишләп мин шулай әйттем. Менә мин тиз җибәрә торган кеше түгел. Менә мин шуны анализ ясап, жыкламыйча, үз-үземне ашап, менә аннары соң берничә генә вакыттан соң мин ул ситуацияны җибәрә алам. Ләкин менә ялатырган әйттең бит, мин андый әлбәттә андый чаклар булды. Һәм мин нишләп шулай эшләдем микән дип, мин үз-үземне ашаган көннәр булды, булмады түгел. Менә шундый моментларның берсе дип уйлыйм инде, бәлкем сез алай санамыйсыз торгансыздыр. Танылган татар җырчылары бер җенесле мәхәббәтне пропагандалауда гаепләнә. 2019 елда бу татар электрон газетасында чыккан мәкаләнең исеме. Монда инде нинди вакыйга турында сүз барганын беләсез. Лилия Муллагали белән сезнең икегез төшкән фотогыз турында бара һәм бу фото тарихы хәтта федераль каналларга кадәр барып җитте. Менә бу 19 ел 2019 ел шулай бит. Хәзер инде 2023 ел, демек 4 ел элек булган. Менә бүгенге күзлектән чыгып, сез караганыгыз юкмы кай вакытта менә вакыйгаларга? Беләсезме, мин бары тик елмайып карыйм бу әйбергә, чөнки бу әйбер ул алдан уйланылмаган әйбер иде, һәм ул кинәт бөтенләй мин шулай әйтим. Бу фотосессия иде бит инде концерт алдыннан. Без тәртипле генә, матур гына фотографияларга төшкәч кенә, инде фотосессия ахырына якынлашкач, Лилия күреп алды инде анда бер шундый башка төрле зонаны һәм әйтә иде, кызык өчен генә төшәбез, үзебез өчен генә диде. Мин әйтәм, нәрсә кирәк инде ул, кирәкми дип шулай-шулай, ләкин ярар, төштек, үзебез өчен генә, яшьләр бит инде, ярар, үзебез өчен истәлеккә калыр дип инде, бернинди теге уйлар, ниләр юк. Һәм хәзер бит инде фотографиялар килгәч, төнлә генә җибәрде бу фотографияларны фотограф безгә. Мин ул вакытта җыклаган булганмын инде. Лилия ул фотографияны алып, бернинди уйлаусыз, Лилия ул безнең бер катлы шулай ук интернетка куеп, тыныч кылар диеп, һәм иртән мин уянсам, мин үзегез беләсез, нинди әйбергә душар булдым. Әлбәттә инде башта без хәтта Лилия белән шундый бәхәсләшеп алдык, ие аңа да эләкте миннән. Ну хәзер эш эшләнгән бит инде, нишлибез? Әлбәттә инде мин шулай ук анда нәрсәләр генә язып бетермәделәр бит инде. Монда инде кем нәрсә күрәсе килгән, үзе һәркем шуны күрде. Әйе, кем нәрсә күрәсе килгән шулай. Ләкин бу ситуация безгә дә сабак булдаймы? Һәм бик күп кешеләргә дә мин үлдем сабак булды. Чөнки менә беләсеңме, Данил, сәбәп кирәк. Һәм кешенең эштә нәрсә булуы менә шул ситуация бик нык ачыклап күрсәтте. Хәтта мин Лилиягә дә әйттем, әгәр дә менә без тере ситуациямдә шулай булган булсак, мин уйлыйм, безне менә шулай яндырырлар иде, яки берәр ташлар белән итеп менә шулай булган булса.
деп айтайық мына бүгінгі күнде. Шындан да қазір бітінде сол қадар законлар қырсланды. Бүгінгі күнде бұл халінен де бұл фотографияны көз алдына кетіріп болмай тұрғанда. Бүгінгі күнде ну бүгінгі қазір енді ситуацияда екінші түрлі қазір нәрселер ғана болып бітмеді бітінде. Әлбетте ол бәлки болмас еді анда ситуация. Лекин мына бұл тұрмышта барса да ул ничек булырга тиеш, шулай була. Мин һәр вакыт шулай әйтәм. Димәк, Аллаһ Тәгаля шулай бу дәрес булган. Безгә генә түгел, башкаларга да. Ләкин мин үкенмим. Мин үкенмим. Ни өчен дисәгез, бу әйбер мине бик күп әйбергә өйрәтте. Күз ачты бик күп әйбергә, бик күп кешеләргә күз ачты. Һәм тагын да Bunu indir sizin için bir lakmus kağıdı bulup dura. Ay, ну, тагын да нығайдык біз. Мына біз енді турдан тура кіріп кеттіміз. PR деп айтқанда, мына PR, реклама, пропаганда ол біздің енді қара тұрмышта олар кірмеген тармақ жоқ деп айтырлық. Бигерек те мына PR-ны алсақ, бүгінгі күнде кімдер аны махсус та ойлап шығара, кімдіңдер ол мына тұрмыш іту процесінде ол өзінен өзі келіп шыға. Айтыңыз мына PR мына шушы сәнғат дүниесінде, эстрада дүниесінде деп айтайық. Сіз аны неше көз алысыз? Нендей болырға тиіш? Аның нендейдер болса, конституциясы бар ма, жоқ ма аның қануны сіздің үшін? Нендейдер мына кифтелер бар ма анда? Өзіме келгенде, мен бір қашанда бір әйберіні PR үшін жасамадым. Мен өзім ашық кіші. Хәм мына ана енді Аллаға шүкір, мен айтам, соцшілтәрлер заманасы келгеш, біз өзімізді түрлі жақтан көрсете алабыз, артистлар, емі? Яхшы жақтан да, нашар жақтан да, кім нешік болдыра ала. Хәм енді өзің айтмышлай, PR, енді мында енді шеклер жоқ. Ләкин мен өз езімні нендей бар, мен бит өз өзімні білем, мен нендей бар. Енді мен бұл PR-ға келгенде, Хәтта менә бу фотография турында сүз барды бит, имә кемдер әйтергә мөмкин, бу пиар өчен эшләнелде махсус дип. Ләкин мин хәзер аны ниш нәрсә дисәм дә әйтерләр инде, бу хәзер аклана, тигесе булса имә, мин бит үзем беләм, ниш ул эшләнелгән. Шуңа күрә, мин тыныч, чөнки ул пиар өчен эшләнмәде. Мондый пиар бер кемгә дә язмасын. Әйе, кемдер әйтте, аннарысын безгә яздылар, сөенегез, бу бит шундый пиар, сезне хәтта башка каналларда, федераль каналларда күрсәтләр. Ну, миңа мондый пиар кирәкми, мәсәлән. Ләкин ул шулай булып чыкты, значит, шулай булырга тиеш иде. Сезгә нинди пиар кирәк алай булаш? Менә мин үзем нинди? Ягъни сез көндәлектә нинди? Чын, менә мин чын Айгөл нинди? Шуның белән бәйле пиарлар булсын. Менә әйтеп китим инде, күптән түгел генә тагын бер шундый ситуация булып китте тормышымда. Кинәт кенә мин менә бар бит безнең шундый нәрсәләр инде ул площадкалар, кайда саталар әйберләрне. Әйе. Шунда мин кинәт кенә бер көтелмәгәндә душар булдым безнең гаилә фотосы белән төшкән, кемдер әйберләрне, төрле әйберләрне чыгарып, шуларны сата. Сезнең фотолардан файдаланып, хәтта мин хәзер сөйләгәндә дә минем костаннарым чыга, чөнки ул дөрестән дә минем өчен ул шок булды. Әлдә ярый ул белмичә кулланса ул фотоны, кем икәнлеген, ләкин анда һәрбер әйбер астында язылган Айгүл Бариева. Димәк, ул кеше белеп, минем кем икәнлегемне, кемнең бу фотосы, ул шулай куллана. Һәм әлбәттә, минем өчен бу шок булды, әйме? Һәм мин аны һәр вакыттагыча бүлештем минем соцсетьләрдә һәрберсе белән. Һәм бик күп кеше яза башлады бу тагын шул ук пиар. Пиар. Әйе, бу моны махсус үзе эшләде. Бу үзе чыгара шулай әйберләрне, ләкин хәзер инде кычкырып та әйтәсем килми, миңа бу әйбер бик нык ышамады. Чөнки монда мин генә түгел, минем әтиемнең, әниемнең рухы. Яны гаилә репутациясы. Әйе, хәзер инде минем үстемдә менә аларны тәртипкә кертү. Менә без бүгенге көндә сәламәт туклану турында, сәламәт тормыш алып бару турында сөйләшәбез. Сәламәт туклану дигәндә күп кеше менә экологик чиста, ризыкка игътибар итә башлады. Сәламәт ризык дип сойлана башлады, әйеме? Монсы безнең физиологик азыгыбыз шулай бит инде организмны яшәтә торган ә менә рухи азыкның сәламәтлеге турында
миңа қалса, бүгін кімдер ойлайды екен, мына ол сойланамы рухи азықтың сәлеметтігі турында? Ой, бу біздің қазіргі мына заманның бір зор ғана катастрофасы деп айтырдым. Шынки, шыннан да рухи азық біз бүтініміз ауру қазір. Ауру. Шынки мына рухи яқтан. Нендей ғана үлкеге келсек біз, эстрада болсын, мол, театр болсын, мол, кино болсын, мол, рәсім сәнғаты болсын, но білмеймін, қазір бит шеге жоқ, шеге жоқ. Хәм аның шеге бәлки қашанда болса да болар, шынки мен қазір бит енді мен болды бит, хатırlайсың ба, бір ара болды шундай замана, атыге бүтінісі бір қатын-қызлар. Bir tüslü tüge. Kuzlar, ağızlar, tıbısı, bısı. Bu bitinde bir boom bulup aldı şimdi. Lakin bit hazır kiri koytabız. Şın barlıqqa, iyi mi? Kiri koytabız. Hem min uylim mında da şulay bulaşaq. Şünki min uzimnin balalarıma korab eytem. Hatta olar tınlağan mine jırlar boyunca, iyi mi? Olar mine korağan spektakliler boyunca. Olar tortılalar mine biznin Biz nindi mine kinalarda, jırlarda üstük, bari bir mine şuna kiri koytalar. Çünkü anda şistalık, anda soflık, anda şın, şın, alar şın. Elbette ruhi azıqını soylar için ona bit müdür derecede şuşu ruhiyattan kişinin boy buluğu da kerek bit. O bit hali oyra bilirge deyiştir, şulay bit. Mine mınsı sıfatlı, mınsı ortaşa, mınsı noşar deyip. Biz bitmine bugünkü tamaşaçının şul ruhiyattan kürsetkişini hali bile bitir almıyız. Mine fiziyologik azıq dedik biz şulay bitirdim. Mine kibit kekire her bir tavarının nindi ingredienttan yasalganı yazıp koyulgan. Mınsı anın ul ayıra, mınsı naşar ayber, mınsı yakşı ayber. Ul şuna qarab, elbette indi kisesinin kalınlığına qarab soylap ola. Ruhi azıqqa kilgende ni derecede bizim tamaşaçının soylau mümkünligi bar. Mine biz aytabız konsertqa kile tamaşaçı şulay bit. Ul nersege toyanıp kile. Ul jırçının isim familisini işite. Bik sirekkine belkim afişsisin kuredir. Bit afişida da şulay yok. İsim familiye gana yazılan. Anda fonogramma faydalanıla ama. Yok mu? Plus kajırlı mı? Minus kajırlı mı? Muzika uyum kuralları var mı? Yani biz tamaşaçını ruhi azıq kabul eterge ezirlemeyiz tügül mü? Ezirliksiz kile tügül mü? Manda tüpten koruğa kerek barsı da gayleden başlana. Kışkı neden? Barı bir neşikkine koramasan, barı bir bütün ayı bir gayleden kiler. Bala ul kuribuse, eti yani Нәрсе ошы, нишек кине, кем белән аралаша, нәрсе тыңлый, нәрсе карый, барыбер бала шул мөхиттә үсә. Һәм иртәмесеңме, ул барыбер шул мөхиткә кайтачак үзе. Мин шулай уйлыйм. Әтиеңдән бик күбәйеп тора, беренчедән. Икенчедән, менә зәвык дигән әйбер бар, ими? Her bir kişi özünün zavuğu vkus diler indi, değil mi? Şu zavuğu boyunca ol indi soylı. Koya barığa, özün etmişli, nindi konsertka, nindi nersege indi. Hem şundi eğitim de var bir tane. Avkusuk ne spor et. Zavuğu turunda biz sporlaşmıyız. Her bir kişinin özünün yolu. Lekin mine hazır, mine şuşu informasyonun kupligi, değil mi? Басып алды битинде. И аның жеңел булуы менә бүтән җирдә бар битинде. Анда итеге юк без битендәлек. Шикләнмәгән. Әйе, шикләнмәгән хәзер. Бүтән әйберне билеп була. Анда әтиеңдән дә сорамыйча интернетка кирип бүтән әйберне билеп була. Менә шул. Менә шул менә әйбер бер шәй. Чөнки менә әйтәләр бит, бүтән әйбернең шамасы булырга тиеш. Бүтән әйбердә Ошауда шама булырга тиеш, әйме? Аралашуда шама булырга тиеш. Ну, бүтән әйбердә шама булырга тиеш. Ул шаманы узгач, уже менә шулай бер борчы. Менә шулай да афиша дигәнгә әйләнеп кайтыйк әле, чөнки моннан бер ничә ел элек менә фонограммалар белән бәйле бәхәсләр чыкканнан соң, шундый тәкъдимнәр яңгыраган иде. Ни өчен әле артистлар
фонограмманы кулланганын, кулланмаганын афишада көрсөтмөскә тиеш. Ягъни тамашачы билеп барырга тиеш. Бу концертта тере музыка яңгырыймы, әллә инде ул яздырылган музыкага җырлыймы? Ягъни менә бу мәсьәләдә ни дәрәҗәдә ачык булырга тиеш афиша тамашачы өчен? Күпме дәрәҗәдә ул мәгълүмат җиткергә тиеш аңа? Ансы инде мин үзем шәхсән һәр бер кешенең үзенең эше күрсәтергә мөмкин әлбәттә һәм шундый бар бит инде хәзер мин күргәнем үзем күргәнем бар афишада язалар тере тавыш дип андый бик еш хәзер тарала торган әйбер ләкин мин шуны күзәтәм мин бик күп концертларга йөрим үзем тамашачы буларак татар концертларына да ани өчен мин йөри башладым Данил чөнки менә мин минем үзем имә берничә генә артист яраткан артистым бар ләкин калган артистларны мин әйтмим что мин яратмыйм аларны җырлавын һәрбер артистның минем берничә җыры бар һәм мин аларны тыңлыйм бар алар имә алар бик күп әйе һәм мин шундый нәтиҗәгә килдем мин шушы артистның бер генә җырын яратсам да мин аның концертына барып кайтырга тиеш. Чөнки мин аны бөтенләй икенче яктан ачам. Һәм мин концерттан соң кайтып әйтәм, кара әле, мин моны бөтенләй белмәгәнмен икән. Шуның бер җырын гына тыңлап йөрдем, һәм нәрсәсе, менә бер җырын гына яратам, калганнары миңа ашамый дип йөридерем, ләкин концерттан соң минем фикерем бик нык үзгәрә. Ә менә бу фонограммаларга килгәндә, Россия эстрадасына да йөргәнем бар имә, һәм безнең татар эстрадасында мин шуны күзәтәм. Тамашачыга, кайбер тамашачыларга, бүтүнсенә түгел. Барыбер фонограммага син җырлыйсыңмы, юкмы? Чөнки алар менә ишетәләр үзенең яраткан җырын, хитларны. Аңа барыбер. Алар шуңа килделәр, аңа барыбер. Нишлисең син сәхнәдә? Вот алар яраталар вот сине, и алар сине төрлечә кабул итәләр. Менә бер барыбер дигәндән сезнең фикерегез, көн-төн телевидениядан күрсәтсәң, теләсә кайсы җырдан хит ясап була, практика шуны күрсәтә, безнең халык бөтен нәрсәне ашый. Безнең халык кына түгел, бу татарлар турында гына сүз түгел, бу гомумән тамашачы. Гомумән тамашачы. Бу бит инде Россия эстрадасына да, чит ил эстрадасына да кагылсак, бу бөтен бу шәхсән минем фикер, әлбәттә инде кемдер килешмәскә мөмкин, ләкин әгәр дә инде җырны көн-төн радиодан кабызсак, имә, көн-төн аны күрсәтсәк бөтен җирдән, ул керә. Ул хит булып китә дип аласыз. Ул хит булып китә, ләкин ничә елга? Менә ансы инде икенче мәсьәлә. Чөнки бар шундый без беләбез бер көнлек хитлар, бер еллык хитлар. Аларны без хәзер искә дә төшерә алмыйбыз. Мәсәлән, бер 5 еллык яңгыраган җырларны без хәзер искә дә төшерә алмыйбыз. Алай булгач, айгым, менә рухи азыкның сыйфаты аңа кем җаваплы алай булгач? Иң беренче чиратта. Әтиәни. Юк. Мин әйтәсем килә, монда рухи азыкның сыйфаты сәхнәдән бирелә торган рухи азыкның сыйфатына кем җаваплы? Әлбәттә, бирүче кеше. Әлбәттә, авторлармы, шагыйр белән композитормы, әллә башкаручымы, әллә өчесе дә бергә алар җавап бирәме? Сыйфат өчен. Әлбәттә инде алар бөтенесе җаваплы. Тагын бер цитата. Бүген татар эстрадасының хуҗасы юк. Минем уйлавымча, һәр кедә хуҗа булырга тиеш. Хуҗа дигәндә, хуҗа ролендә сез кемне күз алдында тотасыз? Элек бит инде булган ул худсоветлар, имә? Барыбер ул бит начар әйбер түгел. Әйе. Ул булган, ул булырга тиеш барыбер. Менә безнең замана хәзер икенче Данил. Аны менә чагыштырып та булмый. Чөнки менә мин хәзер әйтәм, имә, менә мондый җырлар яңгырасын, мондый яңгырамасын. Ә бит кеше үзе сайлый, шулык яшьләр үзләре сайлый. Һәм без күрәбез, һәрбер җырчыга заллар тулы, тамашачылар йөри. Сез үзегез ниде дә булса хуҗа кулында эшләр идегезме соң? Җыр чыгарам, име, җыр чыгарам. И әгәр дә бар шундый мәсәлән, худсовет кебек бер әйбер, миңа кызык булыр иде аларның фикерләре, тәҗрибәле кешеләр утырса, әлбәттә мин миңа кызык булыр иде үземә. Ягъни сез сәнгать советына үзегезнең иҗат җимешегезнең җырларыгызны куярга әзер, аларның бәяләрен ишетергә әзер, әгәр дә ул сәнгать советы компетент булса. Әйе, бик әзер, әзер. Мин әзер. Бәлки яш булсам, яш вакытта бәлки әзер булмас идем. Хәзер инде мин инде хәзер акыл туплап тәҗрибә туплап. Әйе, акыл туплап, тәҗрибә туплап, хәзер мин бик тә миңа просто кызык та булыр иде үземә дә менә ишетергә.
fikirlerini. Siz mümkün deyip sanıyorsunuz mu? Mena bu sanat sovetlerin bulduruyor. Çünkü bu indi taptalgan sıravayı mı? Bu indi sonunda 4-5 yılda kün sayın diğerlik yoğangırı. Bugünkü künde mümkün tügül. Ne işi mümkün tügül? Çünkü hazır çikler yok. Hazır bütün nerse irikli. Söz irikli. Yani sahne her kim için aşık bugün günde. Elbette. Kim kimning minasi kila, kimning mümkinligi bor. Asidali Qobal shuni ko'rmay, ko'rmaysizmi? Kimning o'xshasi bor Rahim sahnaga. Elbette. Yani yanda sening endi professional mümkinliklaringa chiqib. Sahnagagina tugul, bu butun ülkelerge qoqla. Mundan 7 yil elaga aytilgan bo'lgan ol sizning fikringiz, totar estradasi toshlandiq halde. Mana bu so'zlar bugunda o'z kishinda qolami? Toshlandiq halde degan. Olay yok. Bugünkü günde min etmesiydim çünkü bir kub yakışı misallar var hazır bugünkü günde. Min ol artistlerini hazır bremle beytesim ki min çünkü tüge kim nedir? İyi. Ayrım. Tamaşaşı uzı bile. Lakin tamaşaşı uzı bile. Konsertte yürgen tamaşaşı. Hem bar. Bugünkü günde bir kub zavuklu konsertler bar. Min bir kişi yürü tırgan tamaşaşı bularak eytelam. Şundan da mine kızıllık getirmeyi tırgan mine min uz kuzlugumdan eytem. Uzumdan zavuğum boyunca eytem. Bu arandı konsertler hem gururlanı getirip mine min şığam konserttan da min eytem. Siz o ruhi kanaati alıp çıkarsız konserttan. Eyi, bar. Bizim sanat için gururlanıp hem uyalmışa deyip eytem. Uyalmışa, bar andı konsertler. Mine biz jır sanatı turunda söyleşken de kubrek aytabiz mana totar estradasi estrada jırlar deb aytabiz aymi bor bizim paralel qoyib otdi show biznesda deb aytabiz qoya show biznes bizim qoyda bizim estrada bizim onun ne dedi chigi bormi yo'qmi alla ular ikisini chiqdi mana bir butalib ettilar mendi bugungi kunda men o'ylayman ular ayrilalar akrindab ayrilalar ayrilalar bari bir mine onların başkarışıları ayrılır mı? Ayı başkarışıları ayrılır, ayı, ayı. Show business kakimler xos, hem istirad kakimler kola, alaysam. No, elbette min hazır onların ayrılır. Yok, isim de bu sıfatları boyunca deyip eydik. İşçenlikleri boyunca. No, mine eytip gittik bitindi. Show business ol, eğer de sin indi mine, nerse ol business. Business ol, koyşan sin tığasın akşanı, isin anlarsın onu koytarasın. Ne o biznes? Yani sen show yasap, biznes. Elbette sen bir tür biznesle başta akşamı tığasın. Show yasar için kupma akşamı gerek. Uzunlu raskrutkaya tozu kupma akşamı birge gerek. İme şuluk jırlarını bütün jırda eğlendirir için sen bir başta tığasın o akşamı. Elbette onlarısın sen o akşamı neşektir jeyi bitirge deyiş bitinim. Ne bu biznes? Bu biznes. Show biznes. Anın sahnege nindi kotnaşı turdan tura? O sahnesiz yaşayalar mı, yok mu? No, bar şundu bilemin, show biznesde işleyen kişiler sahnesiz yaşıyor, onun uzun yaşa ura uçta eylene, o şunun bilen yaşıyor. Yani sahnesiz de, show biznesde, sahnesiz de oturmuş idi bula. Bu bitindi, любой biznesde koğuluşta eybir. Все, бизнес, олар biz, все, оларның бизнесі, başka бизнесләре yok оларның, олар şunun bilen yaşıyor. Эстрада. А, мына, мәсәлән, біз енді келсек başka, başkoruşlar bar mesela şundu ime alar no mesela min uzimni şul retine kirtirdim çünkü min jırlap uzime okşa şlemim bu minim için biznes tugel min iki yılga bir konsert bir alam indi solni konsertim ne ime anlar son indi şulay gastrollerge şıgıp anda nindidir korporatiflarda kotnaşıp lakin min kündün tü gastrollerde yirip şul biznesqa okşalarımını tığıp anlar son min alay şıgılanuşu jırşı tugel şuna kura min uzimni şov biznesqa bir neşikte kirte almayım. Yani kubrak show biznesde onlar indi uzlarının kub akşa kirtip hem şul akşalarını işlevşi artistler. Yaxşı işləvçi. Show biznes. Amma lakin barber onların noşar tugul, amma lakin onların barber işçilikləri çox mündür dərəcədə var səhnə bilən bəyli. No, əlbəttə. Səhnə ola bilirüşü. Ay, yəni ul bit show biznes ul bit indi səhnə bilən bəyli. Ay bir.
Ол бит сахнасыз бир нишикта була алмый. Албетте, сахна бит шоу бизнес дегенде шоуну бит эле аны түнгү клубларда да ясап була, башка мейданчаларда да ясап була. Шоу шоуга бит инде. Бу бит инде түнгү клубта син эстрада концерт ясай алмыйсың. Шулай шулай, ул түшүнчөгө бик көп айбер кыртырга мүмкүн. Албетте, шуңа күрө ул шоу шоу бит инде. Шоу шоу, айе. Яңы анын мүмкүнчүлүктөрү хам мейдандары кеңирек. Айе, айе. Сиздин мына музыка билими боюнча minim anlamışa iki mektep bitirgensiz. Birinci senin müzik sanatı mektebi. Ukuğun vakıta şulay fortepiano bu işe. Hem de indi yukarı bilim. Kazan Devlet Medeniyet hem Sanat İnstitutu'nun hor dirijör bölüge. Siz özünüzü mene profesyonel jırçı deyip eyte olasız mı? Eyte olam. Çünkü benim profesyonel okutuşlarım buldu. Ukuğun vakıtta Miftahova Rahile Haydarovna Аллага шүкүр, мына 2 жыл укурга туура келгенде, анан соң инде кызганычка каршы болуп кетип барды биздин арабыздан эми. Лекин ул бизге шундай ныклы билим бирерге илгирди. Хәм дә мине әйтергә кирәк, тормышымда бик күп укытучыларым булды, Аллага шүкүр. Хәм шул ук мына хорда бит инде анда беләсеңме мин нәрсә әйтер идем? Мене хорда жырлаган вокалист ул күпкә кишлерәк. Әй, ул чөнки башкаларны да тыңлый белә. Дөрес. Мене син бик дөрес фикер әйттең. Чөнки ул башкаларны тыңлый беләйме? Ул теге үзен генә күрсәтеп түгел, мәсәлән, шул ук дуэтларда жырлаганда, триоларда төрле ситуациялар була, син тыңлый аласың кешеләрне, әйме? Ул бик әйбәт сыйфат һәм ул бик әйбәт тәҗрибе. Тәҗрибе. Әйе, тәҗрибе бик әйбәт. Һәм менә шул әйбер миңа бик нык булыша. Менә сез профессионал җырчы дип әйттегез. Бүген бит менә сәхнәдә кайда профессионал, кайда үзешчән, ничектер алар арасында менә бу шик юкка чыгып бара кебек. Ягъни профессионаллар белән үзешчәннәр буталып бір қазанда қойнаған шикілі. Міне, бұл хәл сізіне нешікті міне профессионал жыршы боларақ нешікті көңіліңізге тимей ме? Айыр, кімдер міне айтты? Кімдер айтты? Жеттенде уақыт профессионалдар білен өзішшенлерін айырырға. Өзішшен екен, өзішшен етіп көрсетігіз сіз аларыны. Профессионал екен, профессионал етіп көрсетігіз. Ну, алар шулай көрсетелер де бұғай бетінде, дайы. Аларны хәзер яшергән кешеләр юк бугай. Теге үзешәннәр алар үзешәннәр, ләкин менә үзешәннәр арасында да бит бик нык кешле тавышлы, нык матур тавышлы кешеләр бар. Һәм алар ишеңне алар җырламаска тиеш түгел, мин җырласам да. Юк, монда бит җырламаска тиеш дигән мәгънәдә түгел. Әдәсәгә аларны айыру. Айыру да түгелдер монда, мәгаен теге статусын күрсәтер өчен. Мәсәлән, хоккей уенында бар Премьер лига, бар аннан түбәнрәк лига, аннан түбән лига, Премьер лигада уйнамый бит. Бәлки мине хәзер бик күп кеше монда инде артистлар арасында сүгәшәк. Мин әйтәм шулай. Сәнгатьтә дәрәҗә дигән әйбер ул бары тик халык мәхәббәте белән яулана торган әйбер. Син халык артисты мөмкин булырга, ләкин сине бер кеше дә белми. Һәм сине яратмыйлар, сине танымыйлар. Син үзешчән бернинди белемсез җырчы булырга мөмкин, ләкин син, сине халык ярата, сине белә, сине, син халыкныкы. Шуңа күрә сәнгатьтә татар эстрадасында гына түгел, ул бүтән сәнгатькә кагыла. Әгәр дә син менә шын икән, име, шын менә моннан чыга икән, син менә профессионал мисин, профессионал түгел мисин. Яңа иң беренче чиратта талант. Талант һәм син шын булырга тиешсең. Шын. Мен әгәр дә син шулай була алсаң, син халык мәхәббәтен яулый аласың. Ә артистка нәрсә кирәк? Аңа бит менә, ну, белмим мин сирәк артистларны беләм, кемгә теге исем генә кирәк, ә халык мәхәббәте кирәкми. Андай артистлар юктыр ул. Бары бер иң бит инде иң кирәкле әйбер артист өчен ул халык мәхәббәте. Иң кирәкле. Әлбәттә, теге сине югары дәрәҗәле теге күрсәләр, бирсәләр, талтаны бирсәләр, әлбәттә ул да кирәк. Ләкин иң беренче чиратта менә шулай ук театрга без кирәк, без бит инде анда бит инде тамашачы кул шапмаса, ими чыгып китсә, ул бит инде Аңладым. Сәнгать, сәхнә һәм дин.
Мине бүген минем күзәткәнем бар, безнең шактый гына артистларыбыз диндә бер вакытта сәхнәдә бар шундый катлам артистларыбыз, алар дингә килү белән сәхнәдән киттеләр. Андый артистларыбыз да бар. Мине сезнең мөнәсәбәтегез кайберләре репертуарларында шактый гына үзгәрттеләр. Намазга баскан артистлар. Сезнең мөнәсәбәтегез менә бу күренешкә, ялышмасам, сез дә дин. Ну мин алай ук. Алай ук дип. Алай ук дип әйтмәс идем мин. Әйе. Бөтенләй ук алай барып җитмәдем әле, үсмәдем әле ул дәрәҗәгә, ләкин мин бик уңай карыйм, ни эшләп юк. Һәм минем андый сорауны хәзрәткә дә биргәнем бар. Менә җырларга ул гынахмы, юкмы? Әгәр дә синең җырларың матурлыкка, яхшылыкка инде икән, әгәр дә сәнгатең синең кешенең үсешенә инде икән, ул бер дә гынах түгел дип җавап бирде миңа хәзрәт. Һәм шуннан да шулай, ул бит минемчә сәнгат ул кешегә яшәргә өмет үстәргә тиеш, яшәргә көч үстәргә тиеш. Без барыбер һәрбер кешеме безнең җаннарыбыз бар. Ә сәнгат ул җан белән бәйләйбер. Сәнгат җансыз була алмый. Нинди өлкәгә карасак та. Һәрбер кешедә җан бар. Ни өчен һәрбер кеше сәнгатькә тартыла, иҗатка тартыла? Ул кайда гына эшләсә дә, полициядә эшлиме ул, заводта эшлиме ул, кайда гына эшләсә, повар мол, кем булып эшләсә дә, ул барыбер сәнгатькә тартыла, иҗатка тартыла. Күпме шундый безнең бар арабызда ими, танышларыбыз, кешеләребез, алар эшлиләр анда ниндидер җитди урыннарда, а барыбер җырлыйлар, кемдер шигә, кемдер рәсем ясый. Чөнки һәрберебездә җан бар. Менә яшәүгә көч дидегез сез. Язучы, композитор, башкаручы Зөлфәт Хәким. Әйе. Менә аның Курку дигән әсәре бар. Бәлкем сез укыгансыздыр, юктыр. Әмма ләкин монда шунда түгел. Һәм язучы менә шушы әсәрендә, Курку әсәрендә шундый фикерне алга сөрә, кешене бу дөньяда курку яшәтә. Белүемчә сезнең тормышыгызда да менә курку белән бәйле вакыйгалар шактый булган. Менә бүгенге көндә әйтә аласызмы, курку сезне яшәтәме? Бу бик авыр сорау, чөнки мин уйлыйм, һәрбер кеше куркып яши, чыннан да. Мин Аллаһ Тәгаләдән куркып яшим, чөнки мин һәр вакыт нәрсә булса да эшләгәндә Аллаһ Тәгаләдән менә куркам. Дөрес эшлим икән, гынахы теге зур килмәсен, булмасын, җавап тотарга язмасын имем, менә шундый әйберләрдән мин куркам. Бәлки бу Аллаһ Тәгаләдән курку түгелдер, ә ниндидер адым эшләүдән куркудыр. Нидер? Юк. Алга барудан? Юк, ул юк. Ул именно менә шул теге дөньяда, икенче дөньяда җавап тотарга туры киләчәк дип менә шундый курку. Ул сезгә, ул сезне яшәтәме, ул сезгә этәргеш бирәме алга барырга? Әле ул сезне тоткарлыймы? Ой, бу шундый авыр сорау, чөнки курку ул төрле була, әйме? Менә мәсәлән, мин тормышта бит инде бик иртә әтиенисез калдым. Әлбәттә, минем курку ул вакытта бар иде. Ничек мин хәзер яшәячәкмен? Әйе. Ләкин шул ук вакытта ул курку миңа көч биргән булса, көч бирде. Әйе. Һәм мин алга атларга менә ничектер шул куркудан ничектер алга атладым, тиз атлый башладым. Тәргеш бирде. Әйе, тәргеш бирде. Күптән түгел генә үзегез беләсез, мин ирсез калдым. Шулай ук мин шундый ук курку хәленә калдым. Хәзер мин ничек яшәячәкмен? Нәрсә көтә мине? Билгесезлек, нәрсә? Киләчәктә нәрсә булыр? Ләкин шушы курку ул шулай ук миңа үземне кулга алып, үземдә көч табып, алга атларга ниндидер үтәргеч булды. Шуңа күрә бу ниндидер ике яклы курку бу. Смотря нәрсәдән куркасың. Ул белмим мин ничек аны.
Bu bir anladım. Bir şitrek ve sıra bu. Mis sizin şitrekinizin şittim anladım. Mine prodüserler atıp talıyık hali. Bugün indi bizim prodüserler institutu deyip aytayık mine şu Tatarstan'da Tatar prodüserleri formalaşıp kile. Әлегі олардың тігі саны бір құлының да бармақлары жетті, әлі олардың санарға ие ме? Сіздің өзіңіздің мына бұл ижат жолыңызда мына продюсер деген кішіге мұрежағат ету тілегі ме, ниеті ме, мұқтажлығы туғаны болмады ма? Һәм ғұмен сіз продюсерді неше етіп өз алдына кетіресіз бүгін? Нендей болуға тиіс ол? Болмады. Мен айтамын, мен ерікті қыз. Яғни сіз продюсер болған кісілерге әзір түгіл? Жоқ. Өзіңіз? Жоқ. Шулай да ол нендей болуға тиіс олайсам, продюсер? Меңа бұл сұрауға жауап беруге бек қиын, чүнки мен продюсерлар билан ишлемегеч, хам менің көз алдымда бик көп тиги башка ситуациялар болды, кашан продюсерлар мине тиги İki yaklı. Bilesiz mi? Anda bit, biz bit ul, uzu biz ul kuhnyada koynamagaş, biz aytalmayız. Kimdir gayipli, kimdir gayipsiz, ime, anda bit indi bari bir. Prodüserini de anlap ula, jırşını da anlap ula. Şuna kure, min prodüsersizgina, tınışkına uzum gına ijat item. Şünki birer nese dürüz bulmasa, anda bari tek min uzum gına gayipli bulaşakmın. Siz yuqarı bilim diplomu olgandan soñ, xizmet yoluñızny Сырнай фольклор ансамблінде солист боларак башлап жіберген кіші. Әлбәттә фольклор ансамбль аның репертуары көбірек фольклорға негізленген, халық жырларына негізленген. Һәм менә әйтегіз әле бүгінгі көп кенә конкурсларда халық жыры номинациясын қоялар, яғни менә халық жырын башқара ала икән бу башқарушы ул жырчы булып китә. Әмма ләкин тормышта шундый ишраклар да бар, халық жырын ул тартып бетерә алмый, әмма ләкин аның эстрадада үзенең урыны бар һәм тамашачысы бар. Менә сезнең шәхсән репертуарыгыз һәм мөнәсәбәтегез халық жырларына һәм ул сездә ни дәрәҗәдә саклана? Жырчы любой жырны башкарырга белергә тиеш. Шан жырчы. Халык жырында, композитор, классик композиторларында, ғымумен аның репертуары бик бай болырға тиеш. Түрлі әсерлерге. Әгер де ол өзіні шын жырчы, шын артист екенлігін саны екен. Әгер де ол просто өзін тігі акшаршылар үшін тігі просто тігі. Сахнадан көрінер үшін. Сахнадан көрінер үшін. Кім енді не білен келе, мақсат білен келе, айма? Һәм менә син әйтеп алдың бит сорна ансамбль. Менә мин тагын бер тапкыр әйтәм. Минем тормышымда укытучылар бик күп булды. Иң беренче укытучым минем әтием дип саныйм мин. Аннан соң инде менә институтта бик укытучыларым күп булды. Мин Гулабы Галиевне әйтеп китәсем дә килә. Ул да минем укытучым булып алды. Ринат Абыгиляжев Сырнайныкы. Ул да минем укытучым булып алды. Шуңа күрә Аллаға шүкір, ол яқтан мен өзімді бик бәхетлі санаймын. Һәм һәр бер укытучыдан мен нәрсәдер өзімә алдым, тәҗрибе алдым, әйме? Халық жырларына келгенде, әлбәтте, оларны башқару жеңіл әйбір түгел. Һәм әлбәтте, сенің үсәсің келсе, сенің өзіңнің тоқталмайша, өзіңнің өсіште боласың келсе, сен үйренесің халық жырларында, классик композиторларының әсерлерінде, әйме? Түрлі яқтан, шулық шиді жырларында үйренерге тиешсің, рус жырларында үйренерге тиешсің сен. Шынки сен өзіңні, міне ол бет енді қар бір білімге да қоғылышлы, бәлкі міне алсақ врачларыны. Сен бет енді бір үлкедегін әшіліп, сен бола алмайсың, сен бар бір алар бет енді специализацияны зурайталар, еме? Текті мауға бет енді әнәтігі тәрі бет курсы повышение квалификации. Хай бір вақытта кіші өзің үстінде әшілей, қаман білімін арттыра. Шулай ғына өзіңні, мен ойлым, шахыз боларақ нығытып, қам өсіште боларға мүмкен. Міне, сіздің репертуарда да бет рус жырларда бар, халық жырларда, Папса да деп айтегендей ме, романсларда. Шулай да сіз өзіңіздің міне қайсында көбірек судағы балық кебек хис етесіз? Әлі барса да тегіз ме сіздің үшін? Айырма жоқ ма? Айырма жоқтыр деп айтар едім. Шынки мен
Шахарда өскен бала буларак бу бир. Икинчиден мен институтта рус хорунда 5 жыл окудум. Рус хорунда мен. Шуңа күрә без нинди генә җырларны җырламадык, әйме? Шуңа күрә, минем өчен ничектер, ну әлбәттә инде, күңел менә үзебезнең татар җырларына күбрәк тартыла инде. Жан бит инде. Хан татар булса да жан тарта. Мен бит инде татар кызы, бары бер. Сез Türlü derecedeki halkara konkurslar lauriyatı, Türkiye halklar jöre konkursu lauriyatı, ondan sonra Ruhi Muzika Festivali lauriyatı. Şulay bir. Mine, onlar bitindi halkara derecede şit illerde ötken, Tatar jirşisini münesebet, ol ayırlaydı mı mesela ninja bulsa ayırıp da gülündü bar mı ne fitten gülüyor Tatar jırşısı elle indi ul yakşı jırlı yakşı başkara iken anın milletine ul kadar ehemiyet bir miler mi? Bir miler. Şitille bir miler. Yok. Yok. Әйтергә кирәк, менә тагын укытучыларга кирәк кайтсак, минем тормышымда хыял хоры бик күп урын алды. Бер араймы яш вакытта Альфия Запарова җитәкчелегендә шулай ук рәхмәт әйтәсем килә, чөнки дөрестән дә ул минем тормышымның бик матур чыры һәм менә без алар белән бик күп кенә чит илдә йөрдек, шулай ук менә шул фестивальләрдә, хәтта Папа Римскийның аудиенциясында булдык без, әйме? Һәм анда карамыйлар. Анда анда синең кем булуың, нинди милләт юк, сәнгатьтә алар өчен милләт юк. Юк, милләт юк, сәнгатьтә милләт. Бары тик сәнгать. Әгәр дә ул югары дәрәҗәдәге сәнгать икән, аны бөтен илдә аңлыйлар. Хәм әйтергә кирәк, чит илдә элек-электән шулай булды. Аларны папса кызыксындырмый. Аларны кызыксындыра шын төрле тавыш, шын инструментлар, һәм фольклор. Ни өчен сырнай ансамбле һәр вакыт чит илдән кайтып кермидер әйме элек? Ягъни без чит илләрдә папса эстрада белән үзебезне күрсәтә алмыйбыз. Безне бары тик менә шушы милли элегелектән килгән, гореф-гадәтләрдән килгән фольклор репертуар белән генә без үзебезнең татарлыгыбызны күрсәтә алабыз. Нәкъ шулай, нәкъ шулай. Һәм әгәр дә федераль каналларда ниндидер тапшыруларга барсак икән, шаккатарга сылсыз килсә икән, үзебезнең халык җырын бер нәсәсез акапельна җырласагыз, менә анда шакыттырабыз. Ә булай папса без инде бер көндә юк, без аларны бер нәрсә белән дә шакыттыра алмыйбыз. Ул папсада без вообще артта калдык. Ул теге ниләр буенча мин шулай уйлыйм. Шуңа күрә аларны без точно шакыттыра алмыйбыз аның белән. Айгүл, бик зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Бетте дә менә инде шундый тиз. Вакытыбыз чыкты. Әлбәттә сезгә иҗат уңышлары теләп калабыз. Һәм сезнең менә шушындый ирекле, үзегезнең җилкән белән бара торган көймәгез һәр вакытта дулкыннарны ярып алга барсын һәр вакытта. Рәхмәт. Амин, шулай булсын, рәхмәт чакыруыгызга.